Әвәлгечә була алмыйм. Бер вакытта да. Ишетәсең? Телефонларын ничек күршеккән? Дөге, Аллага шөкер. Казларым гына югалды менә. Изли җаным чыга инде. Без Сәйит Бакторның шаҗарәсен төзибез. Нәрсә соң ул шаҗара? Родословное дерево. Да. Да. Нигә бер сүз дә дәшми? Ирләр алар, кирәкле сүзне генә әйтә. Да. Син гомер буе мине яратып яшәдең. Күрсәтмәскә тырышсам да, сизә идем бит мин. Кая инде кашык сиздерү. Ул хикмәтнең әтиең икәнлегенә төшендем. Кая ничек үзем дә белмим. Аннан соң бераз тынычландым. Сорадым үзеннән. Синме бу дидем. Аныкына тавыш ишетелмәсәм дә кемдер әйе кебек дигән булды. Ката урдан соң